Чернобыльчы Талгат Мәрданов ел сайын фаҗигада бергә булган хезмәттәшләре белән очрашырга килә. Ул 1988 елда Чернобыль атом электр станциясендәге фаҗиганы ликвидацияләүгә алына. Андагы хезмәт куюлар Талгат абый күңеленә мәңгелеккә кереп калды. Анда солдат түгел, муравей кеше. Кырмыска кебек. Һәркемнең кулында чүпрәк, һәркемнең кулында мишак. Сиберәсең, тутырасың бөтен чыккан чүпне капчыкларга, чыгарасын тышка. Аннан соң эшләдем. Турбинный залда ишеткәнегезчә, анда солдатлар башы кергә тиештә үле, анда 2 робот кына. Авария нәтиҗәләрен юкка чыгаруда катнашкан зәйлеләр бүген янә истәлек ташы янына митингка җыелдылар. Дәһшәтле һәлакәткә 38 ел тулды. Зәй халкы да бу вакыйгадан читтә калмый. На сегодняшний день, говорю, уже осталось всего 48 человек. И они в основном уже инвалиды, и им самим требуется помощь. Мы всегда говорим об этом и помогаем, просим. Район хәрби комиссариаты вәкилләре, ветераннар советы рәисе Чернобыль фаҗигасында катнашучы зәйлеләргә рәхмәт сүзләре җиткерделәр. Ничто не должно быть забыто, и никто не забыт. Вот участники Чернобыльской аварии, кто ликвидаторы были, я считаю, тоже герои. Это тоже военные, это тоже враг невидимый, который разрушает организм. Посмотрите, сколько вас осталось. Мало. Зәйдән бу вакыйгада 106 кеше катнашкан, бүгін шуларның 48 исән сау. Еллар узган саен аларның сафлары кими бара. Митингта катнашучылар һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә ала. Алар хөрмәтенә истәлек билгесенә чәчәкләр салалар. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.